Кешке шәфәк акрын гына таралып, төн күк көмбәзенә кара пәрдә эләйде. Ярым ай бу төндә нигәдер шалкан яткан да ял итә. Кичә генә ком бураны уйнап узган киң сахра тынып калган. Тау-таш арасыннан талгын гына моң агыла. Ике дала уртасында таштан калкып чыккан кып-кызыл гөлләрнең нинди сагышы бар икән. Һәр төнне ай калыккач, бу гүзәллекне бар иткән затка күңелләреннән шул рәвешле рәхмәт әйтәләр бугай. Югыйсә, алардан ишетелгән моңлы аваз бу хәтле җанга үтмәс иде. Төн инде мәгъриб тарафындагы яктылыкны таныш түгел йолдызларга күчерде. Ә йолдызлар шәфәк яктысын күбрәк җыеп калырга тырыша. Төне буе бер эзлексез балкыйсы бар бит. Таныш түгел гөлләргә шәк кунган. Яшьле керфекләреннән ара-тирә нур бөркелеп ала. Алар кемгәдер туры юлны күрсәтергә омтыла, тик нигәдер берсе дә юлны чәчәкләргә карап эзләми шул. Чәчәк таҗларына тамган яктылыкны күрми калырга мөмкинме? Бу чәчәкләр шул кадәр күп ки, хәтта тауны бүтән яктан уратып алган шул барлыгын да тоймыйсың. Шушы гади генә ям бүтән дөньяңны оныттыра. Мәңгелек хакында уйланган адам баласы ташта үскән гөлләргә битараф кала алмый. Кемнеңдер күңелендәге ташларда да таныш түгел алсу гөлләр үсә. Безнең гомер вакыйгалардан һәм шул вакыйгалар турындагы хатирәләрдән тора бугай ул. Якты һәм сагышлы хатирәләрдән, үкенечлеләреннән. Әгәр дип көрсенәбез без. Үткәндә әйткән яки әйтелмичә калган сүзләр, кылган яки кылынмый калган гамәлләр, мөмкин булып та башкарылмаган эшләр тынга бирми безгә. Уйыбыз белән кат-кат шул көннәргә кайтабыз. Өр-яңадан яшибез. Инде ничәнче тапкыр бердән-бер дөрес чишелешне табарга омтылабыз. Адам баласы гомумән үкенечләрсез яши аламы ул? Әйе, бүтән хикмәт кайчандыр безнең белән булган теге яки бу вакыйгада түгел, ә безнең шул вакыйгага карата булган мөнәсәбәтебездә. Бүген генә онытып, тагын үткәннәр белән генә яшәүегезне сизгәнсез икән, тукталыгыз. Бер кичегезне соңгы тапкыр тулысы белән шул хатирәләргә багышлагыз. Барсын искә төшерегез, елыйсыгыз килсә, елагыз һәм иртәгәсен аларсыз уяныгыз. Шуны да белегез. Галимнәрнең тикшерүләре күрсәткәнчә, тормышның һәр аерым кисәгендә без әлеге чорга тупларга өлгергән тормыш тәҗрибәбез, белемебездән чыгып, ул чактагы шартларга туры килгән бердән-бер дөрес карарны кабул итәбез. Шитләргә һәм хәтта күпмедер вакыт узгач, үзебезгә дә аның ялгыш кебек тоелуы бер дә гаҗәп түгел. Без үзгәрәбез. Вакыт үзгәрә, дөнья үзгәрә. Шулай булгач, үкенүдән мәгънә юк. Үткәннәрдән сабак кына алыйк та, алга атлыйк. Эй, ышаныч! Әкият таңнарыннан, хыяллардан туган ышаныч. Сабый бала кебек гел сафлыктан, яктылыктан торган ышаныч.
Шул ышаныч белән алдандым да, алдадым да бугай кешене. Тәмле дидем әрем ашыларын, бигрәк ашы дидем тешене. Кайчагында караны ак дидем, кара дидем кардай ап-акны, түңгәкне дә биек тау дип йөрдем, акыллы дип йөрдем, ахмакны. Үкенечле алданулар белән яраланган еллар кызганыч. Ләкин миндә һаман исән әле сабый бала кебек ышаныч. Сабый бала кебек әкиятләргә, хыялларга һаман ышанам. Ераклыктан якынлыкны көтәм, җылы язны көтәм кышлардан. Түмгәкләрне тау итәсем килә, ак итәсем килә караны, юкларны да бар итәсем килә, юк итәсем килми барларны. Әнкәйләр бит безне бу дөньяга шул ышаныч белән яраткан, шул ышаныч белән алдамасак, алданмасак иде кабаттан. Bilip selamleşken çağımda zor işitsem sızılı erni yüreğim. Şatlandırar rahat bir canıma, yakınlarının yakşı haberi. İzgi haberler güne alıp gelsin bizge tevlikler. Matur gümürler tik bəxtlər güne, yaxşı haber dili yürekler. Şakны bala, şakны sağına, Күңелімнің бұйық мұңсу мәлләре. Жанға яқын жырына, жырлым тынығына, Яқшы бұсын үшін хәлләре. İzgi haberler güne alıp gelsin bizge tevlikler. Matur gümürler tik bəxtlər güne, yaxşı haber dili yürekler. Gümürlerinin yolunda her kişiye dilim izgi dilekini. Uşağız eli şuşa jarıma, bir küteri geli keyfini. İzgi haberler süyünüşler güne, alıp gelsin bizge tevlikler. Matur gümürler tik bəxtlər güne, yaxşı haber dili yürekler.
Язмамны борынгы бер мисалдан башлап җибәрәсем килә. Шулай бер вакыт ике монах монастырьга кайтып килгәндә, ургылып аккан елганы кичәргә куркып торган бер кызны очраталар. Билгеле ки, кануннар буенча монахка хатын-кызга орынырга ярамый. Шуңа карамастан, монахның берсе кызның үтенечен тыңлап, аны елганың аргы ягына чыгарып куйган. Икенчесенең моңа ачуы чыккан һәм ул 3 көннән юлдашының кызга ярдәм итүен монастырь башлыгына җиткерәсен белдергән. Тегесенең бер дә исе китмәгән. Эй, бәхетсез! Мин кызны елга ярында калдырдым, син аны 3 көн буена күтәреп йөрергә әзер, дигән. Без дә нәкъ шулай. Гомер буе үзебезнең проблемалардан арына алмыйча яшибез дә, үзебезне бетмәс-төкәнмәс авыруларга дучар итәбез. Шушы җәһәттән мин сезгә бер күнегү тәкъдим итәм. Беренче теләк. Мин үзгәрергә телим. Монда үзегезнең нинди булырга теләвегезне ап-ачык итеп күз алдына китерергә кирәк. Яшь, чибәр, җиңел һәм матур йөрешле, башны горур тотучы, ачык һәм көләч йөзле. Сезне яраталар һәм сез дә яратасыз. Бар нәрсәне булдыра аласыз. Икенче теләк. Мин үткәнемдәге күңелсез вакыйгаларны бик теләп үземнән җибәрәм. Сез онытмыйсыз, бәлки барысында вакыт елгасына агызып җибәрәсез. Күңелегез белән ямьсез хатирәләрнең суга агып киткәнлеген күз алдына китерегез. Бүгенге, хәзер күреп, ишетеп, тоеп яшәгән реаль тормыштан ләззәт табып, бәхетле булып яши белү бик зарури сыйфат. Сез еш кына таныш белешләрегездән мин фәлән вакыттан бирле авырыйм дигән сүзләр ишетәсез. Бу кеше әлеге вакыйгага бөтен күңеле белән тукталып калган. Аңа бүгенгә, фәлән елның менә шушы хәзерге аена кайтып яши башларга вакыт. Әмма ничек? Без шын барлыкны сизү органнары аша кабул итеп яшибез. Күрәбез, ишетәбез, сиземлибез, иснибез, тоябыз. Шуңа күрә үткәнгә кире кайтуда күңел аша гына була ала. Кара әле, бүген күк йөзе искиткеч зәңгәр икән. Иснә әле, чәчәкләрдән нинди сихри ис бөркелә. Татып кара, нинди тәмле өчпочмак. Тыңлашы, бу артистның тавышы шундый ягымлы. Күр әле, өстеңә нинди матур күлмәк кигәнсең икән. Өченче теләк. Дөнья искиткеч ямьле, мин үзем дә бик бәхетле. Монда без үзебезне иксез-чиксез галәмнең бер кечкенә кисәкчеге итеп танырга тиешбез. Әйе, йолдызлар, күк, кояш, барысы да искиткеч гүзәл, һәм без үзебез дә шулай ук гүзәлбез. Галәм үзен бар иткән төрлеләрдән төрле кисәк вә өлешләрдән башка гүзәл була алмый. Кешеләр дә галәмнең кисәкләре һәм без галәм белән бер гармонияда, бер ритмда яшибез. Моны аңлау безгә ышаныч бирә. Без һәммәбез дә бу дөньяга зарури булганыбыз өчен яратылганбыз. Төш авырулары гадәттә теге яки бу вакыйганы шәйни сөйләгән вакытта барлыкка килә. Ул булай әйтте, мин булай җавап бирдем.
Шул рәвешле кеше әлеге вакыйганы үзендә авыр йөк итеп саклый һәм һич көтмәгәндә тешләре сызлый башлый. Булай да була, берәүнең кемне дә булса тешлисе килеп йөри. Мондай чакларда билгеле инде иң элек тынычланырга, борчыган мәсьәләдән арыну чарасын күрергә кирәк. Аяк акыл сезне теш врачына йөрүләрдән арындырыр. Ашказаны. Ашказаны, эшәк, гастрит, эшәкләр, эшчәнлеге бозылу еш кына кешенең теге яисә бу шартларга җайлаша алу алмавыннан килә. Ашказанның төп эшчәнлеге ризыкларны эшкәртүгә нигезләнгән. Шуңа күрә борчулы халәтеңне баш миендә озак эшкәртү дә үз чиратында ашказанына тискәре йогынты ясап, анда авыру башлануга сәбәп булырга мөмкин. Мисал өчен, баланың 1нче класска укырга баруын искә төшерик. Аның өчен гадәти булмаган яңа дөнья ачыла. Класста, укытучы да, дуслар да, барысы да ят. Яңа шартларга ияләшеп җиткәнче, мәктәп тормышының бала сәламәтлегенә тискәре йогынты ясавы да бар. Гадәттә балада күңел булгану, ашказаны авырту, ашказаны эшәк эшчәнлеге бозылу кебек күренешләр күзәтелә. Сабыегызга тизрәк дару каптырырга ашыкмагыз. Киресенчә, аның белән мәктәп тәртипләренә күнегергә кирәклеге турында эшкерсез әңгәмә курсагыз отышлырак булыр. Ашказанда һәм 12ле эшәктә җәрәхәт белән интегүче кешеләр кагыйдә буларак үз-үзләреннән канәгатьсезлек кичерәләр. Әйтик, мин аңа тиң түгел, мин начар, мин бу эшне булдыра алмам. Шушы уңайдан дәваланырга йөрүче бер яшь ир кешене искә төшерәсем килә. Ул озак еллар дәвамында үзен хатынына тиң түгел дип яшәгән. Күп кенә сөйләшүләрдән соң, ниһаять аның үз-үзенә ышанычы артты. Авыруларыннан да котылды. Хатыны белән мөнәсәбәте яхшырды, эшендә дә уңышларга иреште. Сары төс төяп, көз килгән мәлдә күңелне сагыш биләргә тиеш. Ләкин яз төяп, кошлар кайтыр дип сагышны шатлык җиңәргә тиеш. Картаю төяп, бабайлар үлгәч, ирләр хөрмәтләп җирләргә тиеш. Тик яшьлек төяп, балалар тугач, сагышны шатлык җиңәргә тиеш. Хәсрәтләр төяп, илгә яу килсә, ил өчен меңнәр үләргә тиеш. Ләкин дан төяп, җиңү килгәндә, сагышны шатлык җиңәргә тиеш. Яктылык төяп, кояш чыкканда, һәр җан иясе көләргә тиеш. Тормыш төялгән бу җир шарында сагышны шатлык җиңәргә тиеш. Min
Tırman ömürge Tuğan günlergine tügen Her günü yemle bulsun Bəxtəysən bizinin güngel Öyüme şadlık dulsun Tuğan günlergine tügen Her günü yemle bulsun Bəxtəysən bizinin şadlık dulsun Öyüme şadlık dulsun İtalyanlar Яңа ел алдыннан иске әйберләрен бер нинди кызганусыз чыгарып ташлыйлар. Безгә дә алардан үрнәк алырга ярыйдыр. Бу гадәт итальяннарга бөек Леонардо да Винчидан кирип калган дигән сүзләр бар. Ул ярты ел буе кирәге чыкмаган әйберне, кием салыммы ул яки башка әйберме чыгарып ташлый торган булган. Büyük İtalyan fikrinчә, иске кием яки тузган җиһаз белән яшәү кешенең рухын гарипли, төшенкелеккә, явызлыкка этәрә. Бүгенге көн психологлары аның бу фикере büyük рәссамның башка эшләре кебек даһи дип исәплиләр. Әлбәттә, без итальяннар түгел. Безнең чабудан тартучы нәрсәләр күп. Акча кытлыгы, хәерчелек һәм башка. Ләкин итальяннар булык дип тә чакыру түгел бу. Бераз чистарыну турында гына әйтү. Чистарыну дигәчтә генеральный уборканы күз алдына китермәгез. Гадәттә, алай итеп үй җыештырганда без иске мыскыны кузгатып, тузаннарын сөртеп, кире шул элекке орынына урнаштырып куябыз. Шулай итеп, шкаф һәм киштәләргә ревизия ясый башладыгыз ди. Баштан ук фикерегез катгый булсын. 15 ел элек үк алынган җәйге пальтогыз өр-яңа килеш булуга карамастан чыгарып ташланырга тиеш. Әлеге катгый фикердән кире кайтмас өчен фәнгә, ягъни психологлар сүзенә кулак салыгыз. Әгәр дә ел буе теге яки бу әйбергә орынып та карамагансыз икән, хәтта аны исегезгә дә алмагансыз икән, ул әйбер сезгә кирәк түгел. Йөрәк кысылып куйдымы? Кул калтырыймы? Кирәге чыгар төслеме? Бирелмәгез бу хисләргә. Әлеге дә баягы Плюшкинны исегезгә төшерегез. Хуҗалыкчыл, сакчыл кеше еллар үтү белән кемгә әйләнә? Әлбәттә, ул әйбернең кайчан булса да кирәге чыгуы бар. Әмма кайчан да булса гомер буе көтәргәмени? Кешегә гомер иске мыскыны чиреп биткәнче кияр өчен бирелмәгән бит. Фатирыгызның ерак һәм якын почмакларына тагын бер кат ревизия ясагыз. Әллә ничаклы мәңге кирәк булмас әйберләр тартып чыгарачаксыз. Менә мәсәлән, колагы сынган чынаяк. Сез моны әлбәттә шәп җилем алып кайтып ябыштырам дигән ният белән арткарак тыгып куясыз. Ул шәп җилемне көтеп, ким дигәндә 3 ел ятадыр инде. Менә иске кышкы итекләр. Булар инде күне шәп, берәр нәрсәгә ярар дип 10 ел буе сакланган. Чынаякны чүп чиләгенә ташласагыз, яхшы көннәрне чыннан да берәр нәрсә эшли белә торган кешегә бирсәгез, дөресрәк булмыймы? Кемдер мәсәлән, балалар әйберләре өчен сезгә рәхмәтле булыр. Иске журналларны, шкаф комодлардагы әйберләрне көн яктысына чыгарып,
Оларға шиттен көз салығыз да, керекмәгәннәрен бер нинди жәлләусез ыргытыгыз. Иске әйберләргә ябышып ятучылар, узган тормыш белән яшәүчеләр, киләчәккә юлны ябу өстенә, бүгенге көннәренә дә хәүф чакырып торучылар. Үткәннәр белән җиңел хушлашыгыз. Яңалык һәм сафлык искелек урын бушатса гына керә ала. Озакламый вакыт хәбәр итәр безгә яңа елның киләсен. Мондый чакта теләк телиләр бит, теләкләрең бардыр, телә син. Һәм аларның изгеләрен телә. Имин килеп, имин китсен дип, һәрбер көне матур эшләр белән, төне төшләр белән үтсен дип. Кышы карлы, җәеп барлы булсын, кайырылып уңсын игеннәр, көз буралар тулсын, туйлар булсын, китмәс өчен килсен киленнәр. Киленнәрнең кул яулыгы белән бүләкләнсен шишмә юллары, һәр кайсысы берәр малай тапсын, икешәрне тапсын уңганы. Теләкләрнең изгеләрен телә. Бала чакта мин дә теләдем, вак мамыктай хыялларга чумып, үткәне бар озын төннәрнең. Таң атуга, ләкин бик күбесе томаннардай очып таралды. Якын дигәннәрем ераклашты, мамык дигәннәрем каралды. Теләкләрне байтак югалттык без. Югалтмадык бары өметне. Шул өмет бит безне саклап калды, караңгыны якты көн итте. Теләкләрнең изгеләрен телә. Бәхетләрнең телә зурысын, шатлыкларның көтмәгәндә килеп көлә торганнарын нурлысын. Мәхәббәтнең гомерлесен телә. Туса үлмәс өчен тусын дип, мин телимен тик бер генә теләк. Теләкләрең кабул булсын дип. Үткән елда кала үткән юллар, үткәннәрдә калсын ахзарлар. Яңа елда яңа бәхет теләп, яусын әле әйдә ак карлар. Телим изге теләкләрне, бүлем тигез бүләкләрне, һәрбер йортка, һәрбер кешегә. Яңа ел мөбарәк булсын, бар теләкләр кабул булсын, бирсен Худай бергә яшәргә. Ак карларда тигез эзләр салып, сикәлтәсез барсын чаналар. Яңа елда тыныч таңнар атсын, шат елмайсын бала-чагалар. Телим изге теләкләрне, бүлем тигез бүләкләрне, һәрбер йортка, һәрбер кешегә. Яңа ел мөбарәк булсын, бар теләкләр кабул булсын, бирсен Худай бергә яшәргә.
Яңа елда яңа хисләр белән сөю керсен һәрбер йөрәккә. Изгелекләр булсын күңелләрдә, яшәү дәрте булсын йөрәктә. Телимизге теләкләрне, бүлем тигез бүләкләрне, һәрбер йортта, һәрбер кешегә. Яңа ел мөбарәк булсын, бар теләкләр кабул булсын, бирсен Ходай бергә яшәргә. Телим изге теләкләрне, бүлем тигез бүләкләрне, һәрбер йортка, һәрбер кешегә. Яңа ел мөбарәк булсын, бар теләкләр кабул булсын, бирсен Ходай бергә яшәргә. Бирсен Ходай бергә яшәргә. Бирсен Ходай бергә яшәргә. Яңа ел белән! Бу буталчык заманда һәр кайсыбызны күп вакыт хәлсезлек биләп ала. Алга таба яшәр өчен каян көч алырга соң? Каян булсын галәмнән? Имен һәм нарат агачлары ис китмәле үткәргечләр. Аларга арканы терәп 10-15 минут торырга кирәк. Агач белән аралашканнан соң, көчнең ургылып кергәнен сизмәсәгез дә, атна азаганда үзегезне барыбер җиңелрәк хис итәрсез. Элекке кебек арганлык тойгысы булмас. Хәер, бу рецепт бар кешегә дә ярап бетми. Авыр, күңелсез хисләр белән тулган кешеләр дә була. Алар үзләрен кая куярга, ничек бушанырга белми. Бу хисләр аларны һәр чак басып тора. Алар йокысызлыктан, баш авыртудан интегә. Мондый кешеләргә усак агачы ярдәм итә. Арканы усакка терәп торырга кирәк. Шир ул безнең дөрес яшәмәүебезне, уйламавыбызны, тукланмавыбызны искәртүче. Беренче авырту безне кеше, тукта, уйлан, дөрес яшисеңме син дип кисәтә. Без исә дару кабабыз да чабуыбызны дәвам итәбез. Һәр чак нәтиҗәне дәвалап маташкан булабыз. Югыйсә сәбәпне дәваларга кирәк бит. Сәбәп безнең канәгатьсезлегебездә. Үзебезне үзебез ашап, организмыбызны җимерәбез. Шир башланганда, мәсәлән, тамак авыртканда, булай бетереп була. Уң кулны муенга кысып, үзеңне яхшы гамәлләрең өчен мактый башларга кирәк. Чын күңелдән бирелеп, озак итеп мактарга кирәк. Мәсәлән, томау башланып килә ди. Сол кулыгызны маңгайга каш арасына куйгыз, уң кулның уч төбен күккә каратыгыз. Ләкин бу очракта үз-үзеңне мактау ярдәм итми. Күңелдән генә бер кемгә дә ачуым юк дип кабатлагыз. Көне буе, атна буе, ел буе җыелган усал, кара уйларны чыгарып бетерергә кирәк. Шул рәвешле 16 тапкыр кабатларга. Ышанмасагыз, сынап карагыз. Һәр хәлдә зыян итмәс. Гомумән, бер-берегезне
яратығыз. Ашу тұтып, үз-үзігізні бітірмәгіз, ешірақ елмайығыз. Киірінкілікні бітіру үшін көнігулер. Сүрен генә яктыртылган бүлмәдә уңайлы урын табыгыз һәм шунда ятып яки утырып торыгыз. Күзләрегезне йомган килеш акрын гына сулыш алыгыз да һаваны акрын гына чыгарыгыз. Гәүдәгез йомшарган халәттә булсын. Әлеге күнегүне эшләгәндә минем сулышым су ташкыны кебек килә һәм китә дип кабатлагыз. Күнегүне 20 секунд тәнәфес белән 5-6 тапкыр ясагыз. 10 секундка гәүдә мускулларын катыргыз. Аннары йомшартыгыз. Күнегүне 3 тапкыр кабатларга кирәк. Бу вакытта бер ни турында да уйламагыз. Утырган килеш аяк бармакларыннан башлап тезгә кадәр, аннан тагын да өскәрәк, башка менеп җиткәнче җылы агылуын күз алдына китерергә тырышыгыз һәм үз-үзегезгә мин тынычланам, киеренкелек югала дип кабатлагыз. Гәүдәгез йомшарган, үзегез тыныч, борчу хисе дә бимазаламый. Шул тынлыкта киеренкелекнең китеп баруын тыңлагыз. Йөрәк һәм үпкәләр тигез ритмда эшләсен. Эчтән генә мин тынычланам дип кабатлагыз. Ниһаят, тынычлык халәте баш миенә барып җитте. Сез тәмам киеренкелектән чыктыгыз. Борчылы уйлар еракта калды. Баш миегез ял итә. Әлеге халәт 20 секундлап дәвам итсен. 10-га кадәр санагыз һәм 10 дигәндә бармак мускулларыгызны йомшартырга тырышыгыз. Тагында бер күнегү. Ашу килгән яки дулкынланган чаклар өчен үзенчәлекле дәвалау ысулы бар. Салкын су тулы таз алыгыз. Йөзне суга батырып, сулышны авыз аша өреп чыгарыгыз. Бу күнегүне аякларны җылы суга тыккан килеш эшләсәгез, теләгән нәтиҗәгә тизрәк ирешерсез. Шушы халәттә йөз салкын, аяклар җылы суда. Ачуыгызны китергән бар нәрсәне, кешеләрне, вакыйгаларны күз алдына китереп, ул вакытта әйтәсе, килеп тә әйтә алмый калган сүзләрне кабатлап карагыз. 1 минуттан күңелегездәге ачуның эзе дә калмас. Ул су төбенә китәр. Җир белән күк арасында түгел мин. Кичә җирдә икән, күктә бүген мин. Я иң аста, иң түбәндә, иң төптә. Я түбәдән карап торам, бик биектән. Бер мәл язмыш сири мине гел тирәнгә, һәм мәтәлеп тәгәрем мин чокырларга. Әмма кабат таулар мине чакырып ала, кайчак менеп җитәм генә дигән чакта, ычкынам да упкыннарга барып төшәм. Тик яңадан үрмәлим мин бөтен көчкә, барыбер дим күтәрелеп чыгам өскә. Үрмәлегел кебек кояш нурларына, үрелә үрлим үргә, югарыга. Әкияттәге самурык коштай күккә ашам, үзем менгән яңа биеклекне ашам. Җир белән күк арасында түгел мин.
Eller bilip selamleşken çağımda zor işitsem sızılı erni yüreğim şatlandırar rahat bir canıma yakınlarının yakşı haberi izgi haberler söyünüşler güne alıp gelsin bizge tevlikler matur gümürler tik bəxtlər güne yakşı haber dili yürekler Yemli şakını bağla şakını sağına Güngelimnin boyuk monsum elleri Şanğa yakın jırına jırlıyım tanığına Yakşı bulsun işini halleri İzgi haberler söyünüşler güne alıp gelsin bizge tevlikler matur gümürler tik bəxtlər güne yakşı haber dili yürekler Nasip gümürlerinin yolunda her kişiye dilim izgi dilekini Uşalı zeli şuşa jarıma bir küteri geli keyfini İzgi haberler söyünüşler güne alıp gelsin bizge tevlikler matur gümürler tik bəxtlər güne yakşı haber dili yürekler Син Аллаға ышанасыңмы? Юк, мен бит физик. Мен де ғалим, ләкин мен врач. Шуңа күрә ышанам. Бу диалогны мен иң алдынгы технологияларга таянып эшләүче дөнья күләм танылган көчле белгеч кабинетында ишеттем. Әйе, прогресс туктамый. Акыл кеше көн сайын яңа мөмкинлекләр ача. Кешелек һаман алга атлый, яңа үрләр яулый. Ә мөгъҗизага һаман урын бар. Һәм тормыш авыррак, сынаулар рәхимсезрәк булган сайын аңа урын күбрәк. Ышанырга гына кирәк. Яхшыга, яхшылыкка, якты ният, ихлас теләк көченә. Позитив фикерләү турында күп сөйләнелә. Сөйләү җиңел ул, диярсез. Дөньялар тынычсыз, тормышлар авыр, илләрдән иминлек, өйләрдән бәрәкәт качарга торганда, нинди юаныч табып, нәрсәгә таянып яшәргә, матур уйларны каян алырга? Төшенкелеккә бирелгәндә, кайчак тирәякка күз ташлау да җитә.
Без күтәргән йөк иң авыры түгел икән ләбаса. Ирем бер көн тетрәнеп кайтып керде. Игълан буенча компьютер алырга барса, ишекне курыкмыйча дөм сукыр ир-ат ачкан. Ул гынамы? Һөнәре буенча музыкант булып чыккан бу ялгыз кеше. Рәхәтләнеп эшли, илһамланып иҗат итә, техника белән туры мәгънәдә сөйләшеп аралаша. Тавыш командаларына кырылган компьютер аның иптәше дә, хезмәттәше дә. Шок катырганы ул түгел. Бәлки безнең карашка бәхетсезләрнең бәхетсезе булырга тиешле адамның зарланмыйча тормыштан тәм табып яшәве. Эбола вирусы, карабудай бәясе, доллар курсы, мондый рух ныклыгы яшәү дәрте алдында ничектер вакланып кала. Үз бәләләреңне онытып, шундыйларга ярдәм кулы сузасы килә. Күпләр сузады. Аларга да сыкланам. Сыкланыр яки сабыр булыр өчен сәбәпләр күп. Сөенер өчен артык сәбәп эзләмик. Бу тормышның һәр кабатланмас мизгеле, гомеребезнең һәр яңа көне үзе бәхет икәнен онытмыйк. Яхшысын гына уйлыйк. Яктысын гына телик. Тели белсәң, теләк диләр бит. Таушалган сүз тапталган гыйбарә, әмма эшли ул. Чарасыз калганнардан сорагыз, мөгъҗизасыз буламы? Бәхеткә юл кайдан? Син уйлан. Изләп кара серле сукмагын, авыр юллар бәлки очрамаста. Изгелектә булса уйларың. Югалтулар таләп итми бәхет. Бары кирәк аңлый белергә, кыйпылчыклап җыйган ихласлыкны шыттырырга керсез күңелдә. Булганына шөкер иткән чакта, күп кирәкмәс газиз җаныңа үзең булып кала белсәң әгәр, бәхеткә юл шуннан салына. Тирән уйга чумып, кайгыларын әллә бармасын. Ыгызыгы көн күрештән арып, хыялаша кая барасын. Кайгыларны шулай куа йөрәк, уйлар диңгезеннән озатып. Тик беразга онытылу кирәк, онытылу кирәк кай вакыт. Кайгыларны шулай куа йөрәк, уйлар диңгезеннән озатып. Тик беразга онытылу кирәк, онытылу кирәк кай вакыт. Хыялаша киләчәккә барып, матур уй ниятләр кырасың. Бу дөньяда кайгыларның барын, анлатканда
Дөньясында яшәүләрдән туеп, онытылу гына булмасын. Истә тотыйк кайгыларны куып, шатлыкларның әле буласын. Кайгыларны шулай куай йөрәк, уйлар диңгезеннән озатып. Тик беразга онытылу кирәк, онытылу кирәк кайвакыт. Кайгыларны шулай куай йөрәк, уйлар диңгезеннән озатып. Тик беразга онытылу кирәк, онытылу кирәк кайвакыт. Беразга онытылу кирәк, онытылу кирәк кайвакыт, онытылу кирәк кайвакыт. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Сагышны шатлык җиңәргә тиеш» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Сөембикә журналларыннан, Юлдаш гәзитләреннән алынды. Рифат Сәләхнең нәсере һәм Әнгам Атнабаев, Гәрәй Рәхим, Лена Шагыйрҗан, Гөлүсә Зарипова шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Илдар Әхмәтов башкаруындагы «Яхшы хәбәр», Гүзәл Уразова башкаруындагы «Өемә шатлык тулсын», Наил Шәймәрданов башкаруындагы «Яңа ел мүбәрәк булсын», Ришат Фазлиәхмәтов башкаруындагы «Яхшы булыр барсы да», Әлфия Әсхәмова һәм Фәрит Таишев башкаруындагы «Онытылу кирәк» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.